Чувашстанга чираттагы эш сәфәрен Васил Шайхразиев Батыр районының Кызылчишмә авылында киләсе елда ачылачак Сәләт Батыр яшьләр үзәге белән танышудан башлап җибәрде. Ул монда Россия мөселманнары җыены мөфтие Әлбир хәзрәт Кырганов белән ике республиканың уртак мәгариф проекты хакында фикер алышты. Милләтне саклап калам дигәндә, ул инде безнең балалардан, оныклардан булырга тиеш. Гаиләдә, мәктәптә менә шундыйларның булуы безнең өчен зур шатлык. Biz endi o'z yog'imdan yordam etishga tirishamiz. Shunga ko'ra birgalab ishlasak, barakati da ko'proq bo'lib, tezroq da borib yuribmiz. Bizning sadaqta bolalarimiz bek ko'p. Albatta, Alloh bilan ishlar u savobli, ajrli ish. Shunga ko'ra bu motor binoni buldirgan şahslarga birekte Allah'ın rahmeti olsun. Allah Teala bütün maksatlarda eriştirsin. Сәләт балалар лагері проекты Татарстанда инде 10 елдан артык уңышлыгын эшләп килә. Республикадан читтә 120 бала өчен ачылачак әлеге лагерь беренчесе. Ул ел дәвамында сәләтле балалар өчен эшли торган яңа төр мәгариф һәм спорт проекты булачак. Бу була межрегиональный, бөтен Россиядан килергә булдыралар. Бу түләүле сәләт мәктәбе булачак. Әтиәниләр Кызылчишмә Чувашстанның Батыр районындагы борынгы авылларның берсе. Ни кызганыч, кайчандыр йөзәрләгән бала укыган авыл мәктәбендә бүген 10 якын гына бала калган. Алар күрше авыл мәктәбенә йөреп укый. Әмма алардан 2-3 чакрымда гына урнашкан Шыгырдан авылында вазгыять бөтенләй башкача. Авылда 2 мәктәп, балалар бакчалары эшләп тора. Сабыйлар туу ел сайын арта бара. Шуңа күрә дә берничә урамда балалар өчен менә шундый спорт мәйданчыкларында эшләп куйганнар. Кунаклар шундый уен мәйданчыкларын караганнан соң авылның яңа урамындагы Мөслимә мәчетенә килде. Бүген монда Ислам мәдәнияте музееның беренче чираты ачылачак. Музей экспонатлары арасында уникаль нәрсәләр бар. Шуларның берсе Россиянең беренче мөфтие Мөхәммәтҗан хәзрәт Хөсәйнов китабы. Менә ул китап. Менә бу гадәпчәсе. Без аны тәрҗемә иттереп, монда бастырып чыгардык. 90 kitaptan җыштырган булган фатваларны бу монда. Республика татарларының гомуми җыелышында да сүз башлыча ислам динен саклау, үстерү һәм аны кабул итүгә 1100 ел тулуга багышлап уздырылган чаралар хакында барды. 200 кеше сыйдырышлы залга Чувашстанның барлык авыл районнарыннан да вәкилләр чакырыла. Чаралар үтеп бара, бер генә түгел, 5-6 чара үткәрдек инде бу елгы көннәрдә. Ак калфак белән дә үткәрәбез, туган тел белән дә үткәрәбез. Дәгъват кирәк, күп индәү кирәк. Dinge indəv köp gerek. Hazır bütün gailelerde bu internet'e koşulup internet yanında oturup alır. Çitleşeler. Şu problemi deyip duram men. Ағымдағы ел дәвамында Татарстан хөкүмәте программасы нигезендә Россия төбәкләрендә эшләүче сәнгать коллективлары милли киемнәр һәм музыка уен кораллары белән тәэмин ителде. Чувашстандагы Биләр балалар ансамбле киемнәре дә шул эшнең нәтиҗәсе. Бу программа дәвам итә. Бик күп мөрәҗәгатьләр дә килә әлбәттә. Без инде бүтән мөрәҗәгатьләрне карыйбыз, бәялибез. Aktif işçilik alıp baran ansambillerimizge, Tatar medeniyeten, Tatar sanatın şid tübeklerde tanıtuğa ülüş kırken ansambillerimizge şundi kostümlerini tıktırabız. Bu bağlar ansambilleri bulsan, folklor ansambilleri, ülkenler için. Birden milli hem dini işlerini meşit bilen avtonomiya birgelep alıp bara. Şuna ortak işin neticesi de sıklanırlık. Yaşlarda mektep balalarına kadar indi zorrak alar neçip düveyten indi 9-10, 8. klaslarda bulgan balalar da kilip katnaşıp anda okuyorlar. Bizning balalarımız çın Tatarca hazır söylemiler. Kübrek Rus dilinde söyley başladılar. Mene ansı birinciden bu gayle meselesi bulup tura. Etiyaniler bizning kübrek hazır Rusçaga yakınlaştılar. Hem balalar da kübrek mene şu multfilmler karab, kinolar karab bizning olar Tatarçanı unuta başladılar. Гоммән Чувашстанда dini bilim берүгә зур игътибар бирелә. Бүгенге тантанада Гөлстан мәдрәсәсен тәмамлаучыларга дипломнар да тапшырылды. Мәдрәсәбездә безнең укыйлар төрле төбәкләрдән, якын төбәкләрдән, Чувашиянең барча районнарыннан, шулай ук Ульян өлкәсеннән, Татарстанның Буа районы һәм дә Держановский районнардан, шулай ук Мордовиядан да, Мариэльдән да килеп укыйлар. Чувашстан татарлары аш стәлләре янында гына түгел, кем әйтмешли, эштә дә, көрәштә дә бердән булулары белән байтакларга үрнәк. Bütün dünyalarda yaşayan Tatarlarga aytam, әгәр дә сез татарларның ничек күркәм, матур, бәхетле, эшлекле булганын күрәсез килсә, менә бу якка кирәк, Шыгырдан якларында, Урмай якларында, менә монда иң үрнәк, иң эшчән bütün татар халкы, татар милләте җыелган. Авылларыбыз
Аллага шөкер, эшлиләр, яшиләр, татарча сөйләшәбез, татарча укытуларыбыз алып бара, балалар бакчаларында, мәктәпләрдә татар телләрен сакладык. Аллага шөкер, мәдрәсәләребез эшли, мәчетләребез эшли. Чувашстаннан Рамис Сафин, татарлар.